إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد Hörmətli cemaat. Allah subhanahu wa ta'ala'nı tanırığa deyimiz. Lakin nerse son Allah subhanahu wa ta'ala'nı tanırığa? Kişi Allah subhanahu wa ta'ala'nı tanığanda nerse bulan? Niga керек соң? Танысаң да, танымасаң да тұрмыш бара. Ләкин Аллах Тааланы таный торган кешенең иманы камил, тулы иман була. Нигә? Нигә дигән сорауны сорасак, чөнки Allah subhanahu wa ta'ala'nı tanıgan kişi Allah subhanahu wa ta'ala'nı yaratır. Allah subhanahu wa ta'ala'nı tanıtıran kişi Allah subhanahu wa ta'ala'dan şın korku bilen korkar. Allah subhanahu wa ta'ala'nı tanıtıran kişi Allah subhanahu wa ta'alaga ümitlenip yaşar. Менә шушы безнең йөрәгебез белән эшләнә торган гамәлләр ярату, курку, өметләнеп калу. Allah subhanahu wa ta'alaga тапшыру, анардан тик әйбәтне көтү. Allah subhanahu wa ta'alaga нык иман белән ышану. Allah subhanahu wa ta'alaның вәгъдә иткән әйберләренә ышану. Шушы йөрәк гамәлләре тик Allah subhanahu wa ta'ala'nı tanıgandan соң туа башлый. Нигә? Чөнки адам баласы, мөмин кешесе Allah subhanahu wa ta'ala'ga якынайып барганда, һәрбер изге гамәл белән Allah subhanahu wa ta'ala'ga якынайып торганда, ул Allah subhanahu wa ta'ala белән танышып бара. Менә кешеләр арасында да ул шулай ук. Кешеләр бер-берсен яратыр өчен танышырга тиешләр. Якынлашырга тиешләр. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى. Allah subhanahu wa ta'ala'ның белән танышыр өчен без аңар якынайырга тиешбез. Якынайсак, Allah subhanahu wa ta'ala белән танышырбыз. Allah subhanahu wa ta'ala'ны яратырбыз. Allah subhanahu wa ta'ala'дан куркырбыз. Allah subhanahu wa ta'alaga ümitlenip yaşarбыз. Anardan ярдәм көтеп, анардан көч алып, шушы дөньядагы безнең бытовой проблемаларга Allah subhanahu wa ta'aladan
ярдәм көтеп яшәрбез. Менә шуның өчен, җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля белән танышырга кирәк. Мин мусульман дип мин сакал җибәрдем дип, мин түбәтәй кидем дип алданырга кирәкми. Аллаһ субханаһу ва тааля аяты кәримдә әйтеп уза: "Қалатил а'рабу аманна". Бер вакыт Пәйгамбәрбез янына саллаллаһу алейхи ва саллям бедуиннар килгән. Һәм әйткән булганнар: "Я Расулаллаһ, без иман китердек". Аллаһ субханаһу ва тааля Пәйгамбәрбезгә җавабын иретә. Кул, әйт ди. Кул лам ту'мину. Сез әле ышанмадыгыз. Валакин кулу асламна. Без исламга кирдек дигез. Исламны кабул иттек, әйе. Намаз укый башладык, әйе. Ураза тота башладык, әйе, мусульманнарсыз. Валамма ядхулул иману фи кулубикум ди. Иман әле йөрәгегезгә кирмәде ди. Ничек соң алай? Мусульман булып имансыз булырга. Булай икән, җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә аяты кәримендә шулай әйтеп, уза иретеп китә. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. Иман әле йөрәгегезгә кирмәде. Ягъни иманның нәрсә булуын сез әле белмисез. Сездәге була торган нәрсә ул иманның бер өлешедер. Ләкин иманның хакыйкатьтә нәрсә булуын сез әле аңлап бетерә алмыйсыз. Аны аңлар өчен Аллаһ субханаһу ва тааляга тулы иман белән ышаныр өчен башта Аллаһ субханаһу ва тааля белән танышырга тиешбез. Танышу күп, берничә юллар белән була. Булсын дик Аллаһ субханаһу ва тааляның мәхлукатларына карап. Яда булсын Аллаһ субханаһу ва тааля биргән безгә нигъмәтләргә карап. Яда үзебезнең тормышыбызда Аллаһ субханаһу ва тааля белән мөнәсәбәт кырып, выстраивая свои отношения с Аллахом, мы знакомимся с Аллахом. Аллаһ субханаһу ва тааляга якынайып, шушы тақвалыкны бер кием генә түгел, безнең тормыш образы буларак кабул итсәк, әнә шушы чакта, җәмәгать, күп нәрсәне аңлый башларбыз. Без күп нәрсәне аңламыйбыз. Шушы әйберләрне аңлар өчен безгә Аллаһ субханаһу ва таалядан гыйлем кирәк. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә Аллаһ субханаһу ва тааля белән танышырга насыйп итсен. Аңар якынайып, аның белән танышырга, аны яратырга, анардан куркырга. Аллаһ субханаһу ва таалядан чын курку белән куркып яшәргә. Аллаһ субханаһу ва тааляга өметләнергә. Аллаһ субханаһу ва тааляга таянырга,
Allah subhanahu wa ta'ala'dan tik aybatin kutib yasharga bizga Allah subhanahu wa ta'ala nasib etsin. Eng sonda bir hadis bilan bitirasim keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadi: Mümin kishisi qiyomat kunida Allah subhanahu wa ta'alani shunday tabirki, nindi ул dunyoda ko'z oldina keltirdi. Найдет Аллаха таким, каким он себе представлял. فليظن بي ما يشاء لي. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tilagan o'ylasin dey. Mana shu hadisni jamoat biz eshitganda eng birinchi nindi fikr keladi? Жеңіл. Шулай бит. Живешь как хочешь и просто думаешь об Аллахе хорошо. Mana shulay bo'lmay ekan jamoat. Nega? Chunki odam balasi Allah subhanahu va taolaga bo'ysunmasa, o'zining Robbisina bo'ysunmasa, ul anardan bir nechta izgilik, rahatlik keta olmaydi. Это как раб, который ослушался своего господина и не может ожидать ничего хорошего от своего господина. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааладан әйбәт көтөришен biz аңар итаатлы булырга тиешбез. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.